Ләлә ханым, хәерле көннәр, хәлләрегез ничек? Хәерле көн. Аллага шөкер, хәзер инде терелә башладым. Башта бик кыен булды, бик кыен. Менә әле дә менә кислород сулыйм. Тырышам инде, тренировкалар ясыйм. Сез хастаханәдә кайчаннан бирле? Авыруның нинди билгеләре белән эләктегез? Кашель булды и температура 37,4. Икенче көнне суларга авыр башланды. Аннан соң мин скорыйны чакырттым да, мине киттеләр 10 сентябрьдә киттеләр инфекционныйга. Шунда ясадылар КТ, КТ күрсәтте 25% поражение легких и матовое стекло. Анда сразу уже күренде, что ковид. Хәлем начарлана, начарлана. Мине перевели 7 горбольниска. 7 горбольниска. Анда сразу реанимацияга эләктем. Бик каты кыен булды 15 көн. Мине Аллаһ Тәгалә генә саклагандыр. Хәзер нинди дәвалану аласыз? Баланы караган шикелле карыйлар. Ятасың, сулый алмыйсың, авыр. Аны ашаталар да, карыйлар да, сорашалар да, нәрсә кирәк, кислородны карап кына торалар. Врачларга чиксез рәхмәт. Палатада ничә кеше? Буш урыннар бармы? Ой, что вы, какой буш урыннар? Тыгыз бөтен больница, тыгыз. Яшьләр дә бар, егетләр дә бар, пожилой кешеләр дә бар. Гаиләләре белән ятучылар бар диләр. Андыйлар бармы сездә? Андыйлар бар да. Мин Аллага шөкер, үзем бер генә, бер үзем генә авырттым. Кайда эләкте дип уйлыйсыз авыруны? Мин шул кадәр сакландым, беләсезме? Кулымда перчатка, гел маска гына белән йөрдем. Үзем шаккаттым. Шул авыру, шул кадәр куркыныч, белмисең кемгә ничек бәйләнә ул. Кибетләрдә, транспортта битлексез йөрүчеләр бар. Аларга нәрсә әйтер идегез? Яшәсе килсә, саклансыннар. Мин әле 7 көн генә йөри башладым. Әле монда гына 1-2 метр и обратно шунда йөри башлыйм. Әле әйттеләр, бер ай, я, я, ай ярым әле восстанавливаться кирәк диләр. Әле була упражненияләр дә ясарга, әле бик күп, бик күп көч кирәк аякка басарга. Шуңа күрә кешеләргә әйтәм, сакланыгыз. Рәхмәт, терелегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Тырышам.